Хайырлы кеш исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 28 гыйнвар җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Иң элек ватна информацион программасы кысаларында урын алачак сюжетлар хакында кыскача. Дөнья киң күңелле кешеләр, игелекле эшләр белән ямлы. Хәйрияче Юрий Золотарев Тургай приюты балаларын сөендерде. Блокада икмәге исеме астында узучы хәтер акциясе Ленинград камалышындагы хатирәләрне яңартты. Мөстәкыйль тормышның беренче сабаклары, тәүге һөнәри белемнәргә төшенү, булар студентлык чорында була. 25 гыйнвар студентлар көне иде. Хоккей буенча Саба муниципаль районы чемпионаты дәвам итә. Хоккейчы егетләр беренчелек өчен көч сынаша. Мечта җәмгыяте призына үткән мини-футбол уены ветеран командаларны чыраштырды. Хәзер бу һәм башка хәбәрләр хакында тулырак сөйләрбез. Рәсәйдә үсмерләр өчен коронавирустан вакцина рәсми календарга кертелде. Кичәге көннән Саба район үзәк шифаханәсендә дә балаларга прививка ясый башладылар. Әлегә вакцина районга 20 дозада кайткан. Ул әти-әниләрнең гаризалары нигезендә рәсми рөхсәт белән генә салына. Тулырак Райла Галявина сөйли. Хәбәргә күз салыйк. Татарстанга коронавирустан яш үсмерләр өчен Спутник М вакцинасының беренче партиясы килде. Ул 12 яшьтән 17 яшькә кадәр 200 меңгә якын балага ясалырга тиеш дип исәпләнә. Әлегә республикага 2800 доза китерелгән. Саба район үзәк хастаханәсе заявка биреп, 20 доза кайтарып торган. Вакцина мне шушындай. Однодозный гонковик М, тоже институт Гамалида чыккан. Эпидемиологик сораулар буенча баш табиб урынбасары Резеда Фаттахова вакцинаның сакланылуы бик зур әһәмияткә ия булуы турында әйтә. Ул бары тик туңдыргычта -18 градустан һәм аннан да түбән температурада торырга тиеш. Прививка бүлмәләренә хәтле дә туңдырылган махсус бозлы сумкаларда озатыла. Бүгенге көнгә 20 доза гына кайтып тора, чөнки сораучылар әле бик күп түгел. Аннан соң инде күбәеп китер дип ышанабыз, чөнки бу вакцина, уларныкы шикелле үк вакцина антигеннары гына әзрәк, һәм ул балаларны шушы инфекциядан хәзер бит инде балаларда урта. Аннан профилактика чара булып торыр дип көтәбез инде. Авыртсалар дагы бу очракта уже прививка алган кеше җиңелчәрәк авырта. Шуңа күрә тәкъдим итәбез инде бу прививканы ясарга. Яш үсмерләргә вакцина кадау ихтияри булачак. 12 яшьтән вакцинаны бары тик аның әти-әнисенең гаризасы язма рөхсәте белән генә ясаячаклар. 15 яшьтән бала гаризаны үзе яза, әти-әни язмача рөхсәт килешүе согласие бирә. Бу мәсьәлә буенча үзеңнең беркетелгән участок педиатрларына мөрәҗәгать итәргә кирәк. 12 яшькә кадәр булган балаларга прививка әле чыгарылмаган. Вакцинаның үз каршылыклары да бар. Аның инде билгелечә үзенең противопоказаниялары бар. Нақшыл улларны шикелле үк, каты аллергический реакциялары булган балаларга ясалмый инде. Илек прививкалар алганда аллергия биргән балаларга ясалмый. Ансы уже постоянный медотвод булып бара инде. Булай ниндидер хроник авыртулар булса, яни ниндидер кискен генә авыру булса, шул салкын тиеп авыртып алдымы, ишкитеп алдымы, андый чиракта инде авыртканнан соң 2-4 атнадан соң уже ясарга ярый инде. Ул вакытта ясала бу прививка. Хәзерге вакытта республикада балаларның коронавирус белән авыру очраклары артуы күзәтелә. Монда Саба районы да искәрмә түгел. Көненә 6-7 балага коронавирус диагнозы куела ди балалар табибы Айзирәк Әскәрова. Анализлар экспресс усул белән үзебездә хастаханәдә алына. ПЦР-тест анализлары Казанга китә. Узган атнада коронавирус 27 балада ачыкланса, агымдагы атнаның 2 көне буенча гына да 44 уңай диагноз куела. Соңгы 2 атнада авыртучылар саны күбәя. Бик күп киләләр авыртучылар, иләргә вызыфларга барабыз. Авыртучылар күпшеннән да ясатырга кирәк инде прививканы. Балалар җиңелрәк кичерә дисәк тә, төрле бала бар. Кайберләре авырданрак та кичерә, җиңелчә кичергән балалар бар. Күбесе өйдә лечение ала. Күбрәк мәктәп яшендәге балалар авырта. Садикка йөрүче балалар арасында бик сирәк кенә авыртучылар юк дияргә була. Күбрәк менә шул мәктәптәгеләр. Алар нәрсәгә зарланалар? Иң беренче чиратта югары температура,
тамак авыртуы назарланалар, хәлсезлек, ашыйсы килмидиләр инде. Менә шундый симптомнар күбесендә. Балаларга вакцина менә шушы махсуслаштырылган прививкалар бүлмәсендә ясалачак. Аңа рөхсәт балалар консультациясе һәм педиатр булган урыннарда гына бирелә. Бу таләпләргә Саба үзәк хастаханәсе һәм Шәмәрдән участок шифаханәсе туры килә. Прививка алдыннан табиб балага тулы күзәтү ясый, температурасы, кан басымы, тын юллары, тамак төпләре барысы игътибарга алына. Без инде әти-әниләр белән әңгәмәне күптән алып барабыз, чөнки балаларга вакцина кайта дигән сүз булган иде инде. Шуңа күрә әти-әниләрне килгәндә һәрберсе белән сөйләшү алып барабыз, кемнәрнең олырак балалары бар, аңлатабыз, нинди балаларга ясарга кирәк. Чөнки хәзер күбрәк балаларның сопутствующий диагнозлары бар, еш авырта торган балалар бар, менә аларга бигрәк тә ясарга кирәк дип саныйбыз. Аннары соң безнең һәрбер участокка аерым бер авыллар теркәлгән, авыллардан да балаларны китерү каралган. Шуңа күрә фельдшерларга хәбәр иттек. Авыллардан да балалар килер дип уйлыйбыз. Инде җәй көннәрендән үк менә бу коронавирус чыкканнан бирле безнең вакцина кайтамы дип әти-әниләр сорашып тора иде инде. Ясатабыз дип торучылар бар. Дөнья күләм статистикага карасак, балалар арасында коронавирус белән чирләп үлүчеләр күрсәткече 0,5% тәшкил итә. Бу 1 миллион авыруга 50 үлгән бала дигән сүз. Шулай итеп белгечләр чирнең балаларга да ешрак йыгуын әйтә. Ләкин әти-әниләр вакцина дигәндә хәзергә уйлана әле. Минем 12 яшьтән 17 яшькә хәтле бер бала бар. Шул прививканы мин әле уйлыйм, ясатыргамы юкмы, әйтә дә алмыйм. Мин үзем бик яхшы кичердем, бик авыр булмады. Менә балаларны мин әйтә алмыйм менә. Ничек булырлар, ничек үтәр шул прививкаларны бер дә әйтә алмыйм. Минем бу категорияга керә торган 2 кызым бар. Без бу хакта хәбәрдар, мәктәптән дә әйттеләр. Мин бу хакта уйланам. Район мәктәпләрендә ата-аналардан балаларны COVID-19дан вакцинацияләүгә гаризалар җыя башладылар. Һәм аны ясату кичәге көннән, ягъни 27 гыйнвардан старт алды. Вакцина 2 компонентлы 21 көн аралык белән икенчесе ясала. Игелек эшләү изге гамәл. Тирә-юнебездә михырбанлы, игелекле кешеләр шактый. Шундыйларның берсе җаваплыгы шикләнгән Свартык җәмгыяте җитәкчесе Юрий Золотарев Тургай приютына цифрлы программалар белән идарә итешле фрезер станогы бүләк итте. Тулырак алдагы хәбәрдә. Хәйриячелек кешелек уйлап тапкан, диннәр хуплаган изге гамәлләрнең берсе. Ул барыбызның да үз мөмкинлегеннән чыгып, мохтаҗларга ярдәм кулы сузуы, шуңа әзерлеге дә. Бу кырыс заманда йөрәкләре михрбан белән тулы шәхесләребез байтак. Җаваплылыгы шикләнгән Свартык җәмгыяте җитәкчесе Юрий Золотарев Иске Икшермә авылында урнашкан Тургай приютында тәрбияләнүче балаларның хәлен даими белешеп, ярдәм итеп тора. Папа у меня отсюда, с этой деревни, со Старой Икшермы. Сам я постоянно, периодически летом приезжал на все лето, на 3 месяца к бабушке, помогал бабушке. Вот. Сейчас уж всячески стараемся оказать помощь спонсорскую в деревне, кадетскую школу, потом в приют вот стараемся тоже помогать. Сегодня мы подарили ЧПУ станок фрезерный. Станок еще при себе как бы совместно имеет лазер. Вот. Он может не только вырезать фигуры, но еще и выжигать изображения от банально рисунков небольших, и можно даже портреты человека. Биредә хезмәт куючылар әлеге эшмәкәргә бик рәхмәтле. Аның ярдәме белән приютның территориясын яшелләндерү, матурлык тудыру өчен газон үләне орлыклары чәчелгән. Иганәче бүләк иткән спорт костюмнары да балаларның күңеленә хуш килгән. Сабыйларыбызны тәм-томнар белән дә еш сөендерә ди директор урынбасары Гөлзада Фәрхуллина. Ел дәвамында Свартык компаниясе Юрий Викторович җитәкчелегендә безгә зур иганәчлек күрсәтеп ярдәм итеп тора. Җәй көннәрендә орлыклар бирделәр, территориябезне яшелләндердек. Балаларыбызга спорт киемнәре алып бирделәр. Балалар аның өчен бик сөенеп, аларга рәхмәтләрен белдерделәр. Балаларны һәр даим яратып, аларны сөендереп, алар белән аралашып яшиләр. Һәм яңа ел бүләкләре белән сөендерделәр. Балалар бик матур бүләкләр алдылар. Һәм бүгенге көндә дә менә безнең зур шушындый станок бүләк ителде приютыбызга. Аларга бик зур рәхмәтебезне аерым белдерәсебез килә. Уңышлар эшләрендә саулык, сәламәтлек.
2003 елда ачылган Тургай приюты 2 этажлы заман таләпләренә туры килгән бик матур бинага урнашкан. Монда бүгенге көндә 25 бала тәрбияләнә. Аларга 41 кеше хезмәт күрсәтә. Биредә тәрбияләнүчеләр өчен бөтен шартлар да тудырылган. Материал техник база приютта бай. Яңа гына төзелгән 2 этажда. 2 этажында шуның 2 тренажер зал ясалган, аның берсесе бәләкәйрәк балалар өчен, мәктәпкәчә яшьтәге башлангыч укучылары керә анда, берсесе олы укучылар өчен, олы балалар өчен. Анда бөтен мөмкинлекләре тудырылган, бөтен шартлары тудырылган, тренажерлар куелган, балалар рәхәтләнеп шунда шөгыльләнәләр. Музыкаль залыбыз бар, психологның аерым сенсорный бүлмәсе бар. Ягънәчләр ярдәмендә безнең түгәрәкләребез материал яктан тупландырыла. Һәм шулар нәтиҗәсендә эшчәнлегебез дә зур, аның нәтиҗәләре дә бар. Бу безнең төрле конкурсларда 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар алуыбыз. Анда менә безнең соңгы конкурсыбыз ул минем киләчәгем. Мин үз илемнең киләчәге дигән конкурста катнашу булды. Анда без 3-нче урын яуладык. Бу бөтен Россия конкурсы иде. Шушындый авыр хәлдә калган балалар арасында үткәрелде. Анда 3-нче урын видео презентация ясап 3-нче урын яуладык. Тәрбиячеләр барысы да үз юнәлешләре буенча түгәрәк алып баралар. Хезмәт инструкторы Алмазбек Кенин 5-нче елын эшләй. Яшь агач остасы түгәрәген җитәкләй. Яратып шөгыльләнәләр, выжигательләр, скворечниклар ясыйбыз, кормушкалар, балалар бик кызыксынып, особенно малайлар бик кызыксынып занятиягә керәләр, шөгыльләнәләр. Менә инде рәхмәт әйтәбез килә спонсорыбызга, бик яхшы бүләк итте. Балаларга Алла бирсә шар дип ышанып калам. Бик кызыксынып шәрләр. Изге эшләргә һәр чак урын бар. Игелек кылу, башкаларга ярдәм итә алу үзе зур бәхет. Гомеребезне изгелектә үткәрергә тырышыйк. 1944 елның 27 гыйнвары Ленинградның камалыштан чыккан көне. Бөек Ватан сугышы тарихындагы вакыйгага 78 ел тулды. Анда яшәүчеләр өчен бу үлем исе аңгып торган иң авыр 872 көн була. Зур шәһәрләрне шулай озак саклауга мисаллар хәтта дөнья тарихында да юк. Бу атнада блокада икмәге дигән хәтер акциясе уздырылды. Районыбызның Олы Кибеш урта мәктәбендә блокада икмәге дигән бөтен Россия акциясына кушылды. Әлеге акция кысаларында блокада икмәге тормыш һәм өмет символы дигән сыйныф сәгатьләре уздырылды. Яшь армиячылар башлангыч сыйныф укучыларына шәһәрнең героик батырлыгы турында сөйләде. Тарих укытучысы Ләйсән Кәримова күрсәтмә материаллар нигезендә Ладога күле аша салынган тормыш юлы, күпләрнең гомерен саклап калган, нибары 125 грамм тәшкил иткән блокада икмәге турында сөйләде. Ленинград шәһәрендә 900 көн буена дәвам иткән кан куйгыч блокада. Тарихта ул Ленинград блокадасы дип кертеп калган. Һәм шушы тарихи вакыйга белән бәйле безнең тормыш юлы дигән төшенчә. Бу кыш көне каткан Ладога күле аша шәһәрдән яралыларны, авыртуларны, балаларны алып чыгалар. Бүгенге көн әйтсәк, һәр көн ул батырлык үрнәге. Батырларның даны мәңгелек. Олы Кибеш урта мәктәбе музейында Бөек Ватан сугышына караган бик күп тарихи материаллар тупланган. Сугышта катнашкан һәркем турында булдыра алганча мәгълүмат тупларга тырышканнар. Блокада икмәге акциясе барышында исә укучылар Ленинград өчен сугышта катнашкан якташлары турында да сөйләделәр. Хәтер китабы белән таныштылар. Атна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. Һәр иртә 600 грамм җылы су, 1 сәгать йога күнегүләре. Саба аграр көллияте студентларының көне менә шулай башлана. Биредә студентлар тирән белем алу белән беррәттән тормыш дәресенә, дөрес яшәү рәвешенә өйрәнә. 25 гыйнвар студентлар көне уңайыннан без көллияттә белем алучы егет-кызлар белән аралаштык. Безнең иртәбез сәгать 6-да башлана. Без студентлар карар кылдык. Аграр көллият студентлары өчен көннең һәр сәгате файдалы үтә. Уку йортында Саба, Теләче, Кукмара, Балтач, Малмыш, хәтта Киров өлкәсеннән килеп 346 студент белем ала. Коллективка килгәндә безнең 56 хезмәткәр хезмәт күрсәтә. Бу безнең инде укытучылар, техперсонал барысына бергә кергән инде. Бүгенге көндә без 5 юнәлеш буенча белем бирәбез. Бу беренче безнең авыл хуҗалыгы техникасын ремонтлау һәм эксплуатация инде. Икенче безнең экономика бухгалтерский учет юнәлеше буенча. Аннары соң безнең
мастер общестроительных работ, аннан соң жеңіл машиналарны ремонтлау һәм эксплуатация буенча. Һәм инде менә бу эш алып барыла безнең хәзер тагын бер направление буенча башлау инде. Бу безнең программирование, программистлар әзерләү буенча алып барабыз. Эш 2 киләсе елга группа җыябыз дип торабыз инде. Һәм инде безнең коррекционный мәктәптән балалар бар бит безнең районда түгел күрше районнарда. Һәм шуларны без белемлектер өчен безнең бу алар повар белгечлегенә белем алалар. Теләші кызы Руфина Низамиева уку белән эшне параллель рәвештә алып бара. Олы Миша авылындагы Гөлфия Әхмәтова крестьян фермер хуҗалыгының бухгалтериясын җитәкләй. Һөнәрен үз иткәч, белем алуда җиңел бирелә. Төн районнар арасында шушындый клиент булуыма мин бик бәхетле дип әйтәсем килә. Мин бухгалтер экономистка укыйм. Быел инде соңгы елым. Алла бирсә, үземнең профессия буенча эшләргә инде исәп. Булачак механик Марат Захрединов та 3нче курста укый. Ул да үз һөнәренең нечкәлекләренә төшенгән белгәч, бу теория белән практиканы бергә алып бару нәтиҗәсе. Без теорияда үткән барлык белемнәрне шулай куллана алабыз авыл хуҗалыгында. Кайтып, авылда эшләрне үзләштереп, бу вакытта һәр студент үзенең өйрәнгән әйберләрен күрсәтә ала. Ул техникада эшләүме, авыл хуҗалыгын алга үстерүдә катнашуындамы, бу барыбер дә һәрбер хуҗалыкка плюс булып бара, аларга ярдәм куллары хәзерге вакытта авыл хуҗалыгында кирәк. Алар һәрбер студентларны шундый практикага кайтканнарны ике куллап каршы алалар. Бу бер караганда шатлык. Ләкин барыбер дә әйтеп үтәсем килә авыл хуҗалыгында шулай эшче куллар җитмәүлеген, шушы менә направлениедә безнең Саба агроколлеҗендә өстенлекне алып бара дип әйтәсем килә. Аграр коллеҗдә укучыларның сәләтен ачу буенча да шәхси якын килеп эшли беләләр. Аеруча җыр, бию ягыннан аларга тиңнәр юк. Балтач районы егете Ислам Ханнанов 1нче елын укый. Кечкенәдән җырлап йөргән егет коллеҗдә җыр яздыру студиясын барлыкка китергән. Бу да хәзер егет кызларның яраткан урыны. Мине монда дусларым алып килде. Монда бик әйбәт. Бик төпле белем бирәләр диделәр. Килгәч мине беренче тапкыр Закир Җәмил Милович каршы алды. Мин кичкенәдән үк шулай җырлап йөридем инде. Монда дагы минем сәләтләремне арттыралар көннән-көн. Төп профессиям механик, эксплуатация и обслуживание сельскохозяйственной техники. Олина Фазылова бойлар сабасыннан бу коллеҗдә белем алачагын ул мәктәптә укыганда ук билгеләп куя. Аеруча укудан тыш уздырыла торган түгәрәкләр, чаралар һәм зур тормышка әзерләү җәлеп иткән. 30-га якын кружоклар эшләп киләм. Шахмат, бию түгәрәге, волейбол, баскетбол димә. Үзеңне һәр яктан да үстереп була. 25 гыйнвар студентлар көне генә түгел, бу яшьлек бәйрәме дә. Яшьлек ул һәрвакыт күңелле һәм мавыктыргыч, максатларга тугры калып, алган белемнәрен маяк итеп алга барырга язсын. Хәзерге катлаулы заманда һәр кемгә үзенең эш урыны кадерле. Эшсез калсаң, кая барырсың дигәнне еш ишетергә туры килә. Дөрестән дә, бүген эшеңнән киттең дә, иртәгә башка җиргә барып урнашырмын димә. Бәлки эш урыны да булыр, тик ул безнең күңелгә ятармы? Җәмгыятьтә эш эзләп кая барырга белмәй йөрүчеләр байтак. Теманы Әлфия Мөбаракова дәвам итә. Календарга күз салсак, 28 гыйнварда бөтен дөньяда эшсезләр көне икән. Бу заманда эшсез калу, я булмаса күңелеңә хуш килерлек эш таба алмау зур фаҗига. Эшсезләр көнендә хәлләрен белешеп кайтыйк әле дип, Сабадагы халыкны эш белән тәэмин итү үзәгенә килдек. Биредә эшсез дип аталган гражданнарга финанс ярдәме күрсәтелә. Коллектив әгъзалары әйдәп баручы белгечләр Гөлинә Низамиева, Альбина Кашапова, Ленар Миннаханов, баш бухгалтер Лилия Сахабиевалар үзләренә килүчеләрне каршы алып, һәр кемнең соравына җаваплар бирәләр. Безнең үзәкнең төп бурычы эшсезлекне саклау һәм эшсез гражданны эшкә урнаштыруга ярдәм итү буенча актив эш алып бару. 2021 елда безнең үзәккә мөрәҗәгать саны 1517 кеше булды. Шулар арасында 349 граждан ел дәвамында эшсез булып танылып, алар арасында 165 кеше эш урыннарына урнаштырылды. 2021 елның яр ахырына эшсезләр саны 106 кешегә генә калды.
Сезнең оешмагызга күбрәк кемнәр мөрәҗәгать итә? Хатын-кызлармы, әллә ир-атлармы? Безнең оешмага күбрәк ир-атлар килә инде. Хатын-кызлар әзрәк мөрәҗәгать итә. Ниндирәк эшләр тәкъдим итәсез аларга? Безнең Саба районында күп сорау белән файдалана торган йөк машина йөртү, җиңел машина йөртү эшләре, сакчы хезмәтләре, ашарга пешерү, повар шуның ише эшләр тәкъдим ителә инде. Безгә күбрәк шул 35 яшьтән өлкәнрәкләр килә инде. Һәм пенсия, бер пенсионный возрастка килә. Менә сез эшсезләр белән эш итәсез. Бу контингент белән эшләве авырмы? Әйе, җиңел түгел. Алар бит инде стресс хәлендә калган кешеләр, эшсез калган кеше күбрәк була. Без аларга төрлечә ярдәм күрсәтәбез. Психологик яктан, социаль яктан, соцадаптация дип атала, психологическая поддержка дип, профориентация, шундый ярдәмнәр күрсәтәбез. Үзләренең юнәлешләрен табарга булышабыз. Әгәр белемнәре туры килгән белемнәр булса, өстәмә белем алуда ярдәм итәбез. Үз эшләрен ачарга финанс ярдәм күрсәтәбез. Без килгәндә Сабада яшәүче Илдус эш эзләп әлеге үзәк белгечләренә мөрәҗәгать итте. Әнә шулай. Эшсезләр билегә килә тора, эш табалар һәм эшлиләр. Ә безнең теләгебез бер генә: 2022 елда һәркем эшле булсын иде. Атна информацион программасын спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. Хоккей сезоны дәвам итә. Бу көннәрдә авыл җирлеге командалары Саба муниципаль районы чемпионаты кысаларында көч сынаша. Уеннар һәр атна берәр авыл җирлегендә үтә һәм график нигезендә 6 мартка кадәр дәвам итәчәк. Узган уен Тимыршык авыл җирлеге Бузында булды. Беренчеләрдән булып Тимыршык Мишабаш, икенче урында Явлаштау Ястреб командалары көч сынашты. Өченче уен Ястреб Мишабаш арасында үтте. Алкалы хоккей Тимыршык Явлаштау командаларының очрашуы белән тамамланды. Команда составында булучыларның җирлектә яшәүе мәҗбүри шарт итеп куелган. Хоккейчы егетләр ныклы тренировкалы. Авыллардагы шугалаклар да сезон дәвамында ныклы күзәтү астында. Һәр даим кардан чистартылып, спортчыларны итәргә әзер тора. Нәтиҗәләргә килгәндә Тимыршык Мишабаш 3-5, Явлаштау Ястреб 3-4, Ястреб Мишабаш 0-2. Тимыршык Явлаштау арасындагы уен 4-2 исәбе белән тамамланды. 23 гыйнвар көнендә уен Байлар Сабасындагы үзәк шугалакта да үтте. Биредә Шыңар, Сабабаш, Лесхоз, Байлар Сабасы командалары очрашты. Спорт яңалыклары белән таныштыруны дәвам итәбез. Килдебәк авылының спорт залында да мини-футбол уеннарының тынып торганы юк. 21 гыйнвар көнне Биредә Нократ Таланы шәһәренең җаваплыгы шикләнгән Мечта җәмгыяте призына ветеран командалар арасында мини-футбол буенча турнир булып узды. Уен администрация җирлек башлыклары Шылыпуымга Мечта командалары арасында үтте. Администрация командасы составында район башлыгы Рәис Миннеханов та бар иде. Уен кунаклар файдасына тамамланды. Мечта командасы беренче урында. Икедә администрация җирлек башлыклары өчне, Шылыпуымга 4нче урынны алды. Футболчыларның барысы да яхшы уен күрсәтте. Шәмәрдәндә дә бу көннәрдә мини-футбол уеннары булып үтте. Аның барышы белән Әлфия Мөбәрәкова танышты. 26 гыйнвар көнне Шәмәрдән лицейы спорт залында мини-футбол уеннары буенча ир-егетләр командалары арасында Саба муниципаль районы чемпионаты булып узды. Уеннарда барысы 35 команда, 350-дән артык спортчы көч сынашты. Чемпионатның тантаналы ябылышына Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Рашат улы Ишниязов һәм җиңүче командаларның җитәкчеләре килгән иде. Уеннар бик оешкан һәм тәртип белән барды. Тамашачы аларны карарга күпләп килгән иде. Соңгы нәтиҗәләр буенча беренче урында Шәмәрдән газ үткәргечләр производство идарәсе, икенче урында шәхси эшмәкәрләр командасы, өченче урында Икшермә авыл җирлеге командасы. Җиңүче командаларга Марат Ишниязов мактау кагазлары һәм акчалата бүләкләр бирде. Паралимпия чемпионы райондашыбыз Рушан Миңнегулов та яңа җиңүләр яулавын дәвам итә. Норвегиядә кышкы спорт төрләре буенча үткән дөнья чемпионатында ул узын дистанциядә һәм спринт төрендә көмеш медальләр яулады. Узган атнада Казанга эшлекле сәфәр белән Россия спорт министры Олег Матыцын килде.
Спорт министрлыгы коллегиясына багышланган күргәзмәдә министр безнең якташыбыз спортчы Кояш кызы Ләйсән Зарипова белән очрашты. Олег Матыцын спортчы Ләйсән Зарипова белән бөтен дөнья кышкы махсус олимпиада уеннары башланырга 1 ел кала очрашуыбыз символик мәгънәгә ия. Олимпиаданың Россиядә узуы мөһим вакыйга һәм зур җаваплылык. Ярышларны иң югары дәрәҗәдә оештыру өчен без бөтен көчебезне куячакбыз диде һәм спорт мастерлыгына кандидат Ләйсән Зариповага профессиональ ракетка бүләк итте. Ләйсән исә үз чиратында министрга үз кулы белән бәйләгән кояш формасындагы йомшак уенчык бирде. Райондашыбыз мин түземсезлек белән Казанда узачак уеннарны көтәм. Минем өчен спорт зур гаилә. Ул үз-үзеңә һәм янәшәдәгеләргә ышанырга ярдәм итә дип ассызыклады. 22-24 гыйнвар көннәрендә Биектау районының Усат авылында машина ярышлары булып узды. Анда Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов та катнашып, боз ярышлары 1600 дисциплинасында 3нче урынны яулады. Ирекле боз ярышларында җиңүче булды. Без аны призлы урын алуы белән котлыйбыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Сезнең тормышта бары тик яхшы яңалыклар гына булсын.